Менә шул Нәрсәдән башланды шушы уй гомумән? Бу беләсезме, 2007 елда теге бит инде шәфкатьлелек елы, менә шул ятим балаларны күрсәтә башладылар. Минем бит инде дүртенчесе дә малай туды. 2002 ел име. Ләкин тагын шуның хәтле тапсам да, минем барыбер малай булачак, аңладым мин, чөнки минем әниемнең әтиләре җиде малай. Бу нәселдән килә торган, аны инде беркем дә инкар итмәгән әйме. Шушыннан соң мин инде әйтәм, аһа, бу болай икән, димәк, теге башка юлдан китеп карарга кирәк дип. Менә шул гел ятим балаларны күрсәттеләр инде, аларны аннары берсендә иптәшем әйтә: "Кызым, чык, чык моннан", ди, телевизордан күрсәтәләр теге кызны инде, бер ятим кызны. "Чык, чык монда, әйдә, бездә монда күңелле, абыйларың булыр", дип. Әйтәм, моның да исәбе бар икән. Шуннан шулай итеп сөйләшеп, бергәләп инде фикерләргә килеп име, без шушы нигә бардык. 2007 ел иде ул. Кайда бардыгыз? Детдомга. Акчарлак, Акчарлак ниенә, приютына, Балык Бистәсе районы, Акчарлак приютына барып алдык. Кызга ничә яшь иде ул? Безгә килгәч 5 тулды. Без 1 июнь көнне алдык. Балаларны халыкара яклау көне көнне. Инде очрашуыбыз бик кызык булды. Бик ни булды, шундый тәэсирле име. Менә 1 июнь алар каядыр уйнарга киткәннәр инде, икенче бинага, бу Акчарлак приютында. Ну, аңарчы Акчарлак газетасында шушы турыда язма бар иде. Мин бер кызны нидән балалар йортыннан булса да алырга җыенам әле дигән. Һәм мин килеп кергәндә аларның Акчарлак газетасы өстәлләрендә ятадыр. Кызалара килдегезме дип каршы алдылар мине. Менә шул журналистиканың да әзме күпме ярдәме иде инде бу, әйе. Шуннан соң ней әле бит әле бер тапкыр да күрмәгән кыз, кечкенә генә, кара чутыр, шундый җабык кына инде. Алдыма утырттым да, и кызым, әйтәм, менә син кайда икәнсең бит, ә мин сине әллә кайлардан эзләп йөргән булдым, дим. Үземнең күзләрдән яшьләр агып төштеләр шушылай итеп. Ә ул бәләкәй куллары белән минем битне сөртә. Теге бу кем икән инде, ничек икән? Аннан инде кайтканда ук инде әни диде. Мин уйлыйм идем, берәр айдан әйтер микән бу? Безнең бит Газиз белән 10 гына көн аермалары. Соңгы малай белән име? 10 көн аермалары. Икесе дә 2002 елгы. Берсе 7 июнь, берсе 17 июнь. Йолдызнамә буенча да игезәкләр. Аларга бик рәхәт булды үсәргә. Алар без бакчада йөрделәр, бер төркемгә, бер сыйныфта укыдылар име. Алар гомумән дә шундый. Ә менә барыбер балалар йортында балалар күп була бит инде. Нәкъ менә шушы баланы аларга сезгә нәрсә әйтер? Сез менә анда баргач беренче тапкыр күрдегезме сез алдан? Бу баланы шул әлеге дә баягы мин дә шундый хәбәр тараткан идем һәм миңа шалтыратып әйттеләр. Бер кыз бар. Бу баланы инде берничә гаилә кире китергән иде ул вакытта. Шуңа күрә без бик кызгандык. Сирин инде минем, әйдә мин барып карыйк инде, әйдә барып карыйк инде дим. Сиңа товар түгел бит, барып карап йөрергә. Менә барабыз да алып кайтабыз. Давай, әйдә, я шулай, я вообще бу турыда авыз ачмыйсың, диде. Ул минем ике тапкыр сөйләшми. Ай-ай-ай. Шуннан соң бардык, күрдек, шул көнне алып кайттык та. Ә ни өчен кире китергән булганнар? Кем белә инде, ул бит адәм баласы теге бик хорафатлы, бик ниле бит инде, әллә нәрсәләр уйлый, 10 елдан нәрсә була, 5 елдан, кем белгән аның 5-10 елдан нәрсә булганын, 5 минуттан нәрсә булганын да белмибез бит инде хәзер. Шулай, баланы яралап нәрсә дип алырга аны? Әйе, шундыйрак хәл булган. Менә инде хәзер кызыбызга 19 тула Алла бирсә. Субханалла. Шундый чибәр, матур кыз булып үсеп килә. Альхамдулилла. Ни, Россия ни, хокук саклау академиясының колледжында укый. Быел инде диплом ала Алла бирсә. Яңадан тагын ничегрәк исәпләре бардыр, әле әлегә бик әйтеп бетерми. Ай-ай-ай. 19 тула. Гаиләдә барыбер кыз бала, ул сезгә иптәштер инде. Әйе, әйе, ул инде ул шул хәтле теге менә күз алдында шундый ни булып үсте инде. Балаларга, малайларга да теге ни бул, үрнәк булып инде әнигә ничек нинди мөнәсәбәт булырга тиеш икән. Шундый бер вакытны бакчада утырабыз да, мин нәрсәдер эш кушам инде, барыгыз нәрсәдер эшләгез диеп. Селкенгән кеше юк. Малайлар бит инде яталар, кайсы диванда телефонын тоткан. Шуннан. Әдилә керде дә, әни әйтте бит сезгә. Диде дә, оештырып алып чыгып китте. Әй-әй-әй. Шундый генерал шул безнең. Әй-әй, алай икән. Бәхетле булсын инде. Амин, шулай булсын. Чыннан да менә бу сезнең бигрәк тә иптәшегезнең, чөнки ирдән узып эш эшләп булмый. Менә шундый олы йөрәкле булуы, олы йөрәкле булуы. Һәм беләсезме, менә аңарчы да инде ниндидер абруй да, ни дә бар иде, ләкин безнең халык барыбер шундый шәфкатьле, игелекле гамәлләрне бик хуп күрә. Менә шуннан соң без инде бөтенләй башка төрле карый башладылар безнең гаиләгә, минем иҗатка, име. Хәтта авылларга барсам да инде, сезнең теге алган кызыгыз зур үстемени инде, күпме булды инде, аның ничек хәлләре диеп, башка балаларны сораган кеше дә юк, аның белән мәш киләләр. Менә шундый, әйе, шундый ни инде.